70 яшем тулган көннәрдә Чаллы шәһәрендә нәшер ителә торган Мәйдан журналы килде. Анда матур рәсемнәр белән минем шигырьләргә урын бирелгән. Хәзер Курайчы Шүрәле дигән шигыремне тыңлап китегез. Ул Габдулла Тукаебызның Шүрәле шигыренә дәвам булып яңгырасын. Шүрәленең дәвамы. Нишләсен мескен Шүрәле, сызланып утырган да, дуслары киткәч ялгызы озак йөргән урманда. Дусларым шушы хәлемдә ташлап киттеләр дигән, чын дуслар булмаган алар, мыскыл иттеләр дигән. Мәрхәмәтле тик бер кояш яктырткан да җылыткан. Шүрәле кояшка карап ерак сәфәргә чыккан. Бүрәнә күтәреп йөреп шул кадәр талчыккан ул, Чулман, Нократ елгаларын көчкә йөзеп чыккан ул. Йөри торгач Шүрәлебез бер елгага тап булган. Ул елга ак икәнен белгән бары соңыннан. Ак буяның гүзәллеген күреп таңга калган ул. Шунда йөреп тәннәренә сихат, дәрман алган ул. Тугайларда йөри торгач хәле дә беткән икән. Уңайлы бер урын табып тирән йокыга киткән. Төшендә ул әллә ниләр күргән ди. Мөслим балалары белән кочаклашып йөргән ди. Уянып китсә, каршында бер төркем бала чага. Кармак чиләкләр күтәреп, әрле дә бирле чаба. Шүрәледән куркамысың безнең мөслим баласы? Тукайны укып үссен дә, хәтта әби бабасы. Шүрәлене, мискенкәйне кызганып елаганнар, шулай да шаяннары бер кызык уйлаганнар. Шүрәле дигәннәр алар. Күрсәтсәң безгә биеп, бу бәләңнән коткарырбыз, якын дустыбыз диеп. Арадан бер малай чыгып, курайында уйнаган. Шүрәлебез шатлыгыннан сикерә чинаган. Бии булай дигән. Алсагыз түмәремне, сезгә күрсәтермен әле тагын бер һөнәремне. Балалар бүрәнәдәге ярыкны кайырганнар. Һәм шатлыктан барысы да авызларын ерганнар. Бирегез дигән Шүрәле миңа да шул курайны. Һәм уйнап та җибәргән ул яңгыратып тугайны. Барча кошлар Шүрәлене җыелып тыңлаганнар. Шуннан башлап җәй буена сайрамый тормаганнар. Шүрәленең бармаклары курай өчен туган ди. Былтырны да юри генә ул куркытмак булган ди. Балаларга мәрхәмәтле һәм шәфкатьле торганга бәйрәм ясап Шүрәлене озатканнар урманга. Шуңа мөслим туграсында курайчы егет икән. Безгә дә инде бу серне аңлау вакыты җиткән. Курай паркы ачылды бит. Анысында белегез, җәй көне ял итәргә ак буена килегез. Быелгы җәйдән дә калмый, ак елгасы буенда мөслим җәннәте төзү ди өлкәннәрнең уенда. Шүрәле мөслимнәргә рәхмәт әйтеп туймый ди. Бөтен матурлыкны үзем саклармын дип уйлый ди.